Сәлем дуслар. Без Көмеш Кыңгыраулар бүген Ярчалы шәһәренең 29-нчы татар гимназиясенә кунакка килдек. Биредә 26 ел дәвамында Заман видеостудиясе эшләп килә. Шунысы кызык дуслар, шушы видеостудиягә Көмеш Кыңгырауга иң күп подписка ясаган өчен иң беренчеләрдән булып видео камера бүләк итәләр. Һәм безнең бүген бирегә килүебезнең төп сәбәбе Милли мультфест Республика балалар кинофестивале җиңүчеләре булган шушы Заман видеостудиясендә шөгыльләнүче балалар белән тагын да якыннанрак танышу. Видеостудиягә йөрүче балаларның берничәсе биредә һәм без алар белән бүген тагын да якыннанрак танышачакбыз һәм дә инде шушы иҗат төркеменә үзебезнең сорауларыбызны бирәчәкбез. Кызлар, сезне чын күңелдән җиңүегез белән тәбрик итәбез. Сезнең бу беренче генә җиңүегез түгел, шулай бит? Әйе, бу безнең беренче генә җиңүләребез түгел. Менә инде стендта да безнең җиңүләребезне күрә аласыз. Хәзер кызлар соңгы җиңүегезгә күчик. TikTokта Заман вә Мирас дип атала сезнең шушы фильмыгыз, әйме? Кыска метражлы фильм дип әйтергә кирәк аны. Гомумән озак төшердегезме сез бу фильмны? Без бу кыска метражлы видеоны 3 көн төшердек. Бу видеофильмны сез кайларда төшердегез? Без бу видеофильмны Мирас The Заман дигән фильмны мәктәп буйлап төшереп йөрдек төрле җирләрдә. Һәм исегезгә төшерегез әле шушы фильмны төшергәндә иң охшаган урыны дип әйтик фильмның кайсы булды икән? Иң охшаган урыныбыз ул залда иде. Без анда рәхәтләнеп биедек, кызык итеп видеоларны төшердек. Фильмның кайсы сюжетын, кайсы өлешен дип әйтик сезгә төшерү авыррак булды? Авырлык булмады, без аны җиңел, рәхәт итеп төшердек. Кызлар, егетләр, шушы кыска метражлы фильмда кемнәр төште? Гомумән шушы фильмның геройлары кемнәр икән? Бу фильмда ярты мәктәп катнашты. Төп геройлар минем классташларым булды 5нче А сыйныфыннан. Укытучылар булдылар. Вахтер апа, идән юучы апалар, ашханәдә эшли торган апалар булды. Һәм тагын без катнаштык 10нчы А сыйныф укучылары, 9нчы А сыйныф укучылары һәм бөтен мәктәп катнашкан иде. Атрибутларга килгәндә, сез аларны кайдан алдыгыз, кайдан җыйдыгыз? Мин әбинең өендән алдым. Нәрсә алып килдең син аннан? Тостымал чиккән. Атрибутларга килгәндә инде без барлык мәктәптән эзләдек бу дигән булсак та була инде. Музейдан, кайбер кешеләр авылларга кайтып, барлык авыллардан җыйдык. Читекләр, чиккән тостымаллар, калфаклар, барлык шундый милли татар халкының әйберләре. Менә сез инде шушы фильмның геройлары буларак, анда катнашкан кешеләр буларак әйтегез әле. Сезнеңчә иң кызыклы момент шушы фильмда кайсы төштә микән? Гомумән фильмнарда күчеш урыннары иң кызык моментлар буладыр инде ул. Менә шул арбадан безгә малайлар күлмәкләрне ыргыткан вакытта, күлмәкләр видеокамерага да төшеп калган вакытлар булды. Әллә ничәнче тапкырдан гына килеп чыкты ул дөрес иттереп менә шулай төшерүләр. Яңадан шушы видеостудиягә әйләнеп кайтсак, биредә безнең иң талантлы, иң актив балалар дип әйтергә кирәк. Шушы мәктәпнең җыелган, әйме? Һәм шушы студиядә һәр кешенең үз вазифасы бардыр. Шулай бит, кемдер оператор, кемдер режиссер. Әйдәгез үзегез белән якыннанрак таныштырып китегез әле. Кем нинди роль башкара? Әйе, әлбәттә, үзебезнең видеостудиябызда һәрберебезнең үз вазифасы бар. Менә безнең Рузана ул фотографыбыз, Нияз видеооператор, мин үзем корреспондент буларак эшлим видеостудиябызда. Аделя безнең социаль шелтләрен алып бара. Һәм инде безгә алмашка менә алдыгызда утыручы яшь буыныбыз үсеп килә. Хәзер инде алар артист буларак биеп жүрсәләр инде, безнең урынга алмашып алар корреспондент буларак киләләр. Фильмнар төшерүдән кала, шушы студия тагын нәрсәләр белән шөгыльләнә микән? Видеостудиябыз белән төрле конкурсларга барып төшерәбез. Айга бер гимназия яңалыклары чыгып бара. Һәм дә инде шәһәр күләм чараларда да катнашып, аларны төшереп барабыз. Һәм сез аларны кайларда урнаштырасыз? Безнең социаль шелтерләрендә үзебезнең гимназия төркемебез бар. Ул төркемгә инде 9 елдан артык. Без анда төрле булган мероприятияләрне тыгып барабыз. Мин инде үзем бу группаны алып барам. Һәм инде анда 70тән артык видеолар бар. Шушы видеостудияның җитәкчесе Эльвира Рөстәм кызы белән аралашабыз хәзер. Эльвира ханым, котлыйбыз сезне шушы җиңүегез белән. Әйтегез әле, шушы фильм җиңүдә нәрсә бигрәк тә этәргеч булып санадым икән? Ни өчен нәкъ менә сез беренче урында? Тәҗрибәмнән чыгып, шуны әйтәсем килә, һәр вакыт теге кабатланмаган, бер кешедә булмаган яңа төрле формат, яңа төрле контент, ул ничектер жюриларны да, тамашачыларны да үзенә җәлеп итә. Бу фильмны
яшьләргә, балаларга кызыклы булган TikTok формасында төшергә булдык. Фильмның ичендә, фильм үзе башлана инде сюжет белән һәм TikTok аның фильмның ичендә. Шушы зур фестивальдә җиңүегезне белгәч, сездә җитәкче буларак һәм гомумән катнашучы балаларда ниндирәк эмоциялар, хис-тойгылар булды икән? Ой, ул эмоцияларны сөйләп бетерә торган түгел. Җиңүчеләрне башта әйтмәделәр, әйттеләр, хәзер җиңүче фильмны экранга чыгарабыз дип. Экран ачылып китеп, безнең балаларның теге фильмдагы беренче сюжетлар башлангач, безнең ул дулкынлануны аны аңлатып бетерә торган түгел, күзгә яшьләр килде. Инде сәхнәгә менгәч, алар шулай ук инде грамотаны алганнан соң безгә жюри членнары әйттеләр, сезгә менә кызлар, әйдәгез биеп күрсәтмисезме соң дип. Безнең кызлар бернинди әзерлексез, экспромтом алар биеп киттеләр. Менә тамашачылар, әгәр дә сезнең шулай ук сәхнәгә менеп Беренче урын өчен сезгә ниндирәк бүләк тапшырдылар соң? Бүләкләр инде былай караганда соллы күренә. Безгә 100 мең сумга сертификат тапшырдылар. Гомумән алганда шушы видеостудиянең иң зур җиңүе сезнеңчә кайсы микән? Иң зурысы һәм балаларга да миңа калса бик каты истә калган җиңү ул безнең Мәскәү шәһәрендә Россия күләмендә 3нче урын алуыбыз безнең телевидениеның. Балаларны шушы видео төшерергә, фильм ясарга, сюжет эшләргә гомумән кем өйрәтә? Аларның остазлары кемнәр икән? Техник яктан, именно менә камера белән эшләргә, аларны монтажларга, сюжетларына техник яктан ярдәм итә Илшат Хадисович Харисов, ул безнең 20 елдан артык гимназиядә эшли, менә именно видеостудиядә. Балалар белән сценарийлар язарга, корреспондентлар белән эшләргә, дикторлар белән эшләргә, гомумән сценарийлар язып, режиссер буларак аларны куючы мин үзем. Бу видеостудиянең дәвамчылары бар микән? Әлбәттә бар. Мин инде әйтәсем килә, менә бүгенге көндә безнең видеостудиядә шөгыльләнгән укучыларыбыз алга таба да үзләренең тормышларын шушы юлдан бәйләүче укучыларыбыз бар. Ул менә мәсәлән Идрисова Аделя безнең бүгенге көндә Күңел радиосында эшли, Искандарова, Алина Татар радиосында эшли, Венера Юнусова безнең оператор кызыбыз иде, ул Казан культура институтында, шулай режиссура факультетында безнең белем ала. Динар Хузин шулай ук культура институтында шул юлны сайлады. Һәм инде Гатауллина Ләйсән безнең инде ул бүгенге көндә театр юнәлешен сайлап Камал театрында эшли. Заман видеостудиясенең корреспонденты Азалия безнең каршыбызда. Азалия, менә әйтәле, син инде корреспондент буларак бик күп интервьюлар эшләгәнсеңдер. Иң күңелеңдә калган, билгеле шәхесләр арасында интервью алган кешеләрең бармы синең? Иң билгелесе булса, ул да булса инде безнең шәһәребезнең мэры Наил Гамбар улы Мәхдиевтан Россия матбугат көнендә мэрыбыздан да интервью алырга туры килде. Гомумән нәрсә белән истә калды, мэрыбыз янында бергә-бер шулай интервью алып, аның янында якын басып торулар истә калды инде. Гимназия безнең видеостудиясына мин 6-7 сыйныфлардан килдем. Ул инде бәләкәй вакыттан ук башланды. Һәм инде рәхмәт сүзләрне барлык әйбергә өйрәтеп, дөрес сүзләрне куеп, тавышны куеп, һәм инде аларны төшереп баручы, тормыш юлларын күрсәтүче Илвир Рустамовна һәм Илшат Хадисовичка зур рәхмәтләребезне белдерәсебез килә. Заман видеостудиясен техник яктан баетып торырга, ниндидер яңа мөмкинлекләр тудырырга кем ярдәм итә? Әлбәттә инде ул безнең гимназиябызның җитәкчелеге һәр вакыт безнең видеостудияны алар техник яктан да баеталар. Елдан-ел техник базада яңара безнең. Әйтергә кирәк инде, без бер конкурста катнашып, мәсәлән, акча атабыз икән, мәсәлән, сәердә откан акчага без башта балаларга төшерергә җиңел булсын өчен кичкенә камера алдык. Аннары соң инде гимназия җитәкчелеге олрак камера безгә алдылар. Шулай ук процессорлар, мониторлар, нәрсә белән менә балалар эшли, алар әлдән-әле яңартылып тора. Садитесь, дети.
Тема сегодняшнего классного часа – татарский фольклор, культурное наследие нашего народа. Кто может привести примеры татарского народного творчества? Пословицы и поговорки. Верно. Сказки, анекдоты, загадки, Правильно, Оскар. песни и танцы. Да, Иллария. Молодцы, ребята. Также обряды, быт, обычаи народа – все это творческое наследие нашего народа. Да кому это сейчас интересно? А тебе самой-то что интересно, Лейсан? Сейчас все в ТикТоке сидят. И вообще, это модно. Махом лайки набираются. Хорошо. Вот вам творческое домашнее задание – снять видео в ТикТоке. Однако в вашем видео должно быть отражено татарское народное творчество. Народ, не знающий своего прошлого, не имеет будущего. Ну, и что мы снимаем? Давайте, кто что дома найдет, то и принесем. Встречаемся через 2 часа. Договорились? Ну что, девчонки, кто что принес? Смотрите, какое я полотенце принесла. Моя бабушка А вышивала. я национальные сапожки принесла. Красивые? Очень красивые. А где наши ребята? Вот они, идут. Привет, друзья! О, гармошка, тюбетейка. А это что за телега? В музее взяли. Эльмира, а ты что принесла? Я своего брата позвала. Он же татарин, и татарские танцы танцевать умеет. Вот и он сам. Привет, молодежь! Ну что, начнем? Поехали! Biyesinler yigitler, oynat oynat garmonunla biyesinler yigitler. Bizning ilning yigitlari bor da bir ketkediklar. Bizning ilning yigitlari bor da bir ketkediklar. Shuma basabız bir ko'rashamiz. Shuma basabız bir ko'rashamiz. Shuma basabız bir ko'rashamiz. Shuma basabız bir ko'rashamiz. Oynat garmonunla jilkinsinler yaş kızlar. Oynat garmonunla jilkinsinler yaş kızlar. Bizning qizlar nurli yuzlay, tirsinlar yulduzlar. Bizning qizlar nurli yuzlay, tirsinlar yulduzlar. Shuma basabız bir ko'rashamiz. Shuma basabız bir ko'rashamiz. Shuma basabız bir ko'rashamiz. Shuma basabız bir ko'rashamiz. Вот ведь как. Приобщить детей к народному творчеству не так уж и сложно. Главное – говорить с ними на одном языке.